Esenmisiz, hürmetli milletteşlerimiz. Min sizni Qozanımızdağı büyük şairimiz ismini yürütetirgan Abdullah Tuqay uramından selamlayım. Yolumda nek mine şuşu Abdullah Tuqay muzeyine alıp bara. Yaz, en birinci şiratta bizning üçün her vakit büyük şairimizni bizge bulaya gitken, hem şuluk vakitte onu bizden alıp gitken yıl fasılı bularak ko'ngilga singen. 27 yaşına kadar gına yaşasa da Abdullah Tuqay oqsoqollar aytirday fikrlerini yazıp kaldırgan. Hem onun şiirleri bugün de aktual. Endi min mine şuşu Abdullah Tuqay tuğan gün yakınlaşkanda Tuqayның muzeyinde bulup onun bilen beyli bulgan eksponatlarını tağın bir kat көріп, onun her birisinde Tuqay ruhu saklanganın tuyup, hem elbette olarını sizge de көрсетіп, көңілден ниндидир матур хатирелер яңартасы килә. Әйдәгез, бергәләп biz музейга атлыйк. Музейдагы иң уникаль экспонатларның берсе Абдулла Туқайның йөзеннән алынган битлеге. Менә сез бу витринада ул битлекне күрәсез. Шагыйрь 1913 елның 2 апрелендә Казан хастаханәсендә вафат була. 4 апрельдә аны җирлиләр. Быел Абдулла Туқайның үлеменә 110 ел. Һәм менә шушы җирләү алдыннан Туқайның yüzünden битлеге алына. Битлекне Абдулла Туқайның замандашларының үтенече буенча ясыйлар һәм аны медицина факультеты студентлары, Казан императорлар университеты факультетында укучы студентлар ясый. Булачак шагыйрь Абдулла Туқайның бала чагы Казан артында уза. Шагыйрь бик яшьли ятим кала, 3 яшь 4 ай ярым дигәндә әтисе Мулла Мөхәммәд Гариф, 4 ел дигәндә әнисе Биби Мәмбүдә вафат булалар. Һәм шуңа күрә булачак шагыйрь үзен уллыкка алган гаиләләрдә тәрбияләнә. Иң беренче аны уллыкка алган гаилә ул бабасы гаиләсе, Шиле авылы Зиннатулла Амиров гаиләсе була. Биредә без Шиле авылының күренешен күрәбез. Музейда исә Зиннатулла Амировның шәхси китапханәсендә сакланган Коръән китабы саклана. Коръән китабы Санкт-Петербург шәһәрендә 1868 елда басылып чыккан һәм ул безнең музейдагы иң кадерле ядкәрләрнең берсе. Абдулла Туқайның бабасы Зиннатулла Амировтан сакланып калган иң кадерле ядкәрләрнең берсе булып санала. Биредә шулай ук Абдулла Туқайның әнисе Биби Мәмбүдәдән калган кадерле ядкәр дә бар. Ул безнең Комган Кымган Абдулла Туқайның менә әнисеннән сакланып калган иң кирәкле
экспонатларының берсе, кадерле ядкерләрнең берсе. Кызганыч, Габдулла Тукайның әнисе турындагы хатирәләре бик күп түгел. Ләкин шулай да без исемдә калганнар исемле автобиографик повестында әнисе вафат булганнан соң кичкенә малайның әнисен күтәргән җиназа артыннан бирегез әнине, кайтарыгыз әнине дип йөгереп бару турында язганнарын, димәк, укый алабыз. Әнисе бик яшьләй вафат булса да, бу вакытта әле Тукайга 4 яшьләр чамасы гына була. Менә бу хатирә аның бөтен гомеренә уелып кала. Игътибарыгызны бу портретка юнәлтер идем. Портретта Габдулла Тукайның бер туган апасы Газизә Зәбирова. Ул Габдулла Тукайның әтисе Мулла Мөхәммәд Гарифның беренче гаиләсеннән туган бала. Габдулла Тукай исә Мулла Мөхәммәд Гарифның икенче гаиләсендә туа. Аларның әтиләре бер, ләкин әниләре башка. Музейда Габдулла Тукайның шушы Газизә апасына бүләк иткән беренче шәхси әйберенә игътибарыгызны юнәлтер идем. Ул фаянс тартмачык. Бу фаянс тартмачыкны Габдулла Тукай үзе беренче гонорар акчасына сатып ала һәм апасы Газизәгә бүләк итә. Кадәр яраткан бит ул аны. Һичшиксез менә бу тартмачыкка карагач, Габдулла Тукай нәкъ менә шушы Кырлай урманнарын сагынгандыр дигән ниндидер тәэсир уяна. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, Кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әзмәс тырмалап, шәшкән идем, урган идем. Ул авылны һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр, хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл, ура җиләктә җир җиләк. Күз ачып йомганчы, һичшиксез җыярсың бер чиләк. 9 яшьләр чамасында булачак татар шагыйре Габдулла Тукай Җаек шәһәренә күченә һәм ул үзенең әтисенең сеңлесе Газизә Госмановалар гаиләсендә яши башлый. Малай Мутыгыя мәдрәсәсендә укый башлый. Биредә без Мутыгыя мәдрәсәсенең күренешен күрәбез. Шулай ук шул чорга караган экспонатлар белән танышырга мөмкин. Мәдрәсәдә булачак татар шагыйре Мутыгулла хәзрәт Тухфатуллиннан белем ала. Биредә менә аның портреты тәкъдим ителә. Шулай ук бик тиз арада аның улы Камил Мутыгый белән таныша. Менә бу фотосурәттә без Габдулла Тукайны Камил Мутыгый белән күрәбез. Камил Мутыгый Җаек шәһәрендә чыккан беренче газета журналларының мөхәррире һәм аларны чыгаручы кеше. Габдулла Тукай исә нәкъ менә шушы газета журналларда эшли башлый. Ул газета журналлар белән биредә танышырга мөмкин. Шулай ук биредә Габдулла Тукайның якын дусты, булачак татар театры артисты, Сәйяр труппасының җитәкчесе Габдулла Кәриев белән төшкән фотосурәтендә күрергә мөмкин. Һәм фотосурәтләр арасында иң беренчесе һәм безнең көннәргә килеп җиткән сурәтләрнең беренчесе Габдулла Тукай мәдрәсә шәкертләре арасында төшкән фотосурәт. Кая монда Тукайны эзләп карыйк әле? Тукай инде биредә беренче рәттә, су уңнан икенче, менә ул малай. Менә ул малай булачак татар шагыйре һәм менә бу фотосурәт Җаек чорына караган Габдулла Тукайның безнең көннәргә кадәр сакланган беренче сурәте. Һәм Җаек чорына караган иң соңгы
сүрәтләрнең берсе ул менә бу сүрәт. Габдулла Тукай биредә үзенең җаек иптәшләре арасында төшкән. Ягез әле, карагыз әле игътибар белән, Тукайны таба алырсызмы Мин икән? табам, Тукай менә. Бик хәзерге сүзләр белән, заман сүзләр белән әйтсәк, бик текә булган, бик модный егет булган, әйме? Әйе, ул беренче рәттә утырган, уңнан беренче. Без биредә инде татар шагыйрен кара күзлектән, хәтта әнә бик шундый текә прическадан күрәбез. Ул бу фотосурәттәге бер кешегә дә охшамаган. Нәкъ менә Габдулла Тукайның характерында да шулай башка кешеләргә охшамау, үзенә бер төрле булуы белән аерылып торган. Көчле шәхес булган. Габдулла Тукай нәкъ менә җаекта үзенең беренче әсәрләрен яза. Ләкин кызганычка каршы шәһәрдә Габдулла Тукайның бер генә китабы да, бер генә җыентыгы да дөнья күрми. Аның бөтен язган әсәрләре шушы газета һәм журнал битләрендә дөнья күрә. Һәммә безгә билгеле Шүрәле әкият поэмасында Габдулла Тукай нәкъ менә шушы җирдә, Җаек шәһәрендә иҗат итә. Казанга кайтканнан соң инде Шүрәле әкият поэмасы беренче тапкыр аның беренче җыентыгына керә һәм Казанда басылып чыга. Биредә Габдулла Тукайның Казан чорына караган, үзе исән чагында чыккан китаплары тәкъдим ителә. Исән чагында барлыгы Габдулла Тукайның 33 китабы дөнья күрә. Алар арасында шагыйрьнең балалар өчен язган беренче китабы Җуаныч дип атала. Ул аклы-каралы рәсемнәр белән бизәлеп чыга һәм шагыйрьнең Су анасы исемле әкият поэмасы бу китапта беренче тапкыр басыла. Яй көне, эссе һавада, мин суда кыйынам, yüzәм, шәшрәтәм, уйныйм, шумам, башым белән суны сөзәм. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра, тузгыган шәшен тарап. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем дә мин. Чаптым авылга, таракны тиз генә элдем дә мин. Бу витринада Габдулла Тукайның шәхси әйберләре урын ала. Һәммәсе дә кадерле ядкәрләр. Бу әйберләргә карагач Габдулла Тукайның менә үзенең холык-фигылен һәм нәрсәләргә күбрәк игътибар бирүе турында күз алдына китерергә мөмкин. Иң беренче әйдәгез менә бу юл кәрзинен карыйк. Юл кәрзинен шагыйрь Җаек шәһәрендә сатып ала һәм шушы юл кәрзине белән Казанга кайта. Кечкенә генә бу юл кәрзине инде Габдулла Тукайның әйберләре бик күп булмавы турында сөйли. Һәм инде дусларының истәлекләре буенча сәяхәтләре вакытында да шагыйрь шушы юл кәрзинен үзе белән алып йөри торган була. Хәтта инде юлда үзенең юлдашы булган дип тә әйтергә мөмкин. Шулай ук Габдулла Тукайның сөлгесе белән танышабыз биредә. Гап-гади, ягъни ак сөлге.
Шулай ук экспонатлар арасында аның түбәтәйдә урын ала. Билгеле булганча, шагыйрь милли кием киеп йөрмәгән. Ләкин менә шушы түбәтәйне киеп Габдулла Тукай Казанда сүрәткә төшә. Ягъни аның иң күренекле портреты, иң матур портреты нәкъ менә шушы түбәтәйне киеп төшкән. Түбәтәйне киеп төшү тарихы да бик кызыклы. Аның китапларын үрнәк матбагасында бастыручы Гыйльметдин Шәрәф Габдулла Тукайны үзе Семен Ивановның фотосалонына алып бара. Һәм инде кесәсеннән менә шушы түбәтәйне чыгарып, аның башына кидерә. Менә шушы замандашларының истәлекләренә караганда, бу фотосурәт Габдулла Тукайның үзенә дә бик ошый. Һәм инде еш кына инде елмаеп, кызлар минем мондый пишман икәнемне күрсәләр, бик яратырлар инде ди. Ләкин бу фотосурәттә Габдулла Тукай бераз гына туп түгәрәк битле булып, ягъни инде бу азрак кына фотограф тарафыннан ретушлана. Һәм биредә тәкъдим ителгән иң соңгы ядкәрләрнең берсе ул аның җиң каптырмалары. Җиң каптырмалары көмештән ясалганнар, үз вакыты өчен бик кыйммәт аксессуар дибез инде, затлы булганнар әйе. Габдулла Тукай инде бу җиң каптырмаларын үзе сатып алмаган, бу дусты Әхмәт Гәрәй Хәсәнинең бүләге. Билгеле булганча, Нәшир Аң журналының мөхәррире Әхмәт Гәрәй Хәсәни Европада сәяхәт кыла. Һәм шушы сәяхәт вакытында мөгаен сатып алгандыр. Ә инде кайткач, Казанга кайткач, ул үзенең якын дусты Габдулла Тукайга бу җиң каптырмаларын бүләк итә. Һәм инде 50нче елларда Әхмәт Гәрәй Хәсәнинең тормыш иптәше Зәйнәп ханым бу җиң каптырмаларын рәссам Альфред Низаметдиновка тапшыра. Һәм инде соңрак Альфред Низаметдинов менә бу җиң каптырмаларын инде музейга бүләк итә. Биредә Габдулла Тукайның Казан чорына караган фотосурәтләре урын ала. Билгеле булганча, татар шагыйренең үз йорты, үз өе булмый. Ул Казанда кунакхана номерларында номер алып тора. Биредә без Болгар номерларын, Амур номерларын күрәбез. Һәм шулай ук витриналарда Габдулла Тукай хезмәттәшлек иткән газета, журналлар белән танышырга мөмкин. Газета, журналларда үзенең якын дуслары, 20нче гасырның талантлы шагыйрьләре, язучылары, драматурглары, журналистлар белән бергә эшләй. Биредә без аны Фатих Әмирхан, Кәбир Бәкер, Вафа Бахтияров белән күрәбез. Шулай ук ике якын дустның, Фатих Әмирхан белән Габдулла Тукайның бергә төшкән бу фотосурәте аларның дус мөгамәләдә булуы турында сөйли. Замандашлары арасында күренекле Кулахметовлар да була, һәм шулай ук витринада шушы якын замандашлары, якын дусларының белән бәйле экспонатлар да тәкъдим ителә. Бу әйберләр дә Габдулла Тукайның шәхси әйберләре. Казан чорында Габдулла Тукай күп сәяхәтләр кыла. Ул Түбән Новгородта, Әстерхан шәһәрендә, Сембер губернасында, Петербургта була. Һәм менә сезнең каршыгызда тәкъдим ителгән бу ядкәрләр Габдулла Тукайның Петербургка бару сәяхәте белән бәйләнгән. Сезнең каршыгызда Тукай шушы Петербург шәһәренең истәлеге итеп сатып алган карандаш савыты. Карандаш савыты Петербург шәһәренең 200 еллык юбилеена чыгарылган һәм аның тышында хәтта без Петр I-нең сурәтен дә күрәбез. Икенче исә Габдулла Тукай өчен иң кадерле әйберләрнең берсе. Ул татар мәктәбендә укучылар белән очраша һәм менә шушы укучылар аңарга кара савыты бүләк итәләр. Кара савыты бик үзенчәлекле формада. Аның өстендә карагыз әле авыты утыра, ә янәшәдә исә аучының киемнәре күрсәтелгән. Ә менә аның кара сала торган өлеше нәкъ менә шул эшләпә арасында яшерелгән. Габдулла Тукайның менә шушы бүләкне алганнан соң, менә шушы өстендә утырган ау ите белән уйнап утырулары турында аның якын дусты, журналист Кәбир Бәкеров үзенең истәлекләрендә яза. Менә бу истәлекләр Габдулла Тукай вафатыннан соң 1914 елда аерым китап булып та басылып чыга. Ул безнең музейда тәкъдим ителә. Бу китап Тукай Петербургта дип атала. Мин сөям, хәтта ки гақлымнан шашам.
Сөйгәнемнән шүрәле төсле качам, юлда күрсәм, күз йомам, күрмим имеш, ут булып янсам да, сер бирмим имеш. Габдулла Тукайны мәхәббәт шигырьләре язырга илһамландыручы кыз Зәйтүнә Мавлудова белән танышабыз. Сезнең каршыгызда кара күлмәктән үзенең дус кызы белән төшкән татар шагыйре Габдулла Тукай белән алар Казан шәһәрендә танышалар. Кыз үзенең апасы белән Тукай эшләгән Әл-Ислах газетасына килеп йөри торган була. Һәм шуннан соң берничә тапкыр әдәби, музыкаль кичәләрдә очрашалар. Ләкин бер сәбәпләр аркасында Зәйтүнә Мәүлүдова үзенең гаиләсе белән Казаннан китеп бара. Һәм кызганыч алар башка бер тапкыр да шагыйрь Габдулла Тукай белән күрешмиләр. Габдулла Тукай кызганычка каршы өйләнмәгән һәм балалары юк, ләкин шуңа карамастан якын дуслары, замандашлары нәкъ менә мәхәббәт шигырьләре язырга илһамландыручы кыз дип Зәйтүнә Мәүлүдованы атыйлар. Зәйтүнә Мәүлүдованың да язмышы бик кызыклы, чөнки аның бердән-бер улы татар халкының күренекле язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Атылы Расих булып таныла. Тукай үзәгендә Габдулла Тукайның бөеклеге чагылыш таба. Биредә аның беренче китапларыннан алып, безнең көннәргә кадәр чыккан китаплары күрергә мөмкин. Бу китаплар белән тамашачыларыбыз да таныша ала. Шулай ук биредә Габдулла Тукайның бик күп телләргә тәрҗемә ителгән әсәрләре дә тәкъдим ителә. Залның уртасында зур глобус урнашкан. Глобуста исә Тукай белән бәйле урыннарын табырга мөмкин. Бу тагын бер кат Габдулла Тукайның бөеклеген һәм җир шары буенча сибелеп урнашкан бөтен татарларның да иң күренекле әдибе, иң күренекле шагыйре Габдулла Тукайның ни дәрәҗәдә бөек һәм иң кадерле шәхес булып калуын сөйли. Ләйсән ханым, шушы кыска гына вакыт эчендә безгә Габдулла Тукайның язмышы хакында шулай сөйләп бирүегез өчен, таныштыруыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген музей буенча экскурсияны безгә Габдулла Тукай әдәби музееның өлкән фәнни хезмәткәре Ләйсән Медведева ясады. Инде музейдагы иң кызыклы, иң матур экспонатлар белән танышып йөрде һәм сезгә аны күрү мөмкинлеген тудырды. Мин Энҗе Шәйхетдинова, туган телебезне яратып, Тукайыбызны яратып, аның шигырьләрен өйрәнеп, балаларыбызга да өйрәтеп, безнең бөек татар халкы икәнебезне онытмыйча яшәргә язсын.